Сизәсезме, дуслар, көзнең үзен җәй булып тойганын. Ә безгә табигатьнең мондый күренешләреннән тик рәхәт кенә. Эфирдә йолдызлык мизгелләре тапшыруы һәм бүген без сезне Питрәч районы йолдызчыклары белән таныштырачакбыз. Әгәр сез әзер икән, алга тарихка юл тотыйк. Питрәч районы йолдызчыклары җыр сөючеләр арасында да биюгә тартылган җоннар арасында да бик таныш. Мәсәлән, Ксения Макарова, Восторг элеккеге ВБС вокаль ансамбле солистлары Руфина Халиуллина, Зилә Гыйбатова, Юлия Макарова Мәскәүдә ГИТИСны тәмамлап, бүгенге вакытта танылган театр сәхнәләрендә чыгыш ясыйлар. Балаларда иҗатка карата мәхәббәт уяталар. Татарстанның Мөслим Магомаева дип танылган Кащакова егете Игнат Изотов та бүгенге көндә Санкт-Петербург дәүләт консерваториясендә белем ала. Шулай ук Питрәч йолдызчылары арасында Зөлфәт Габдуллин, Игорь Дмитриев, Леша Шайдуллина, Кристина Сергеева, Дмитрий Варкунов, Лейсен Шакирова һәм башкалар. Күп санлы вокаль ансамбльләр һәм шулай ук бию өлкәсе дә Питрәч районында бик актив рәвештә үсеп бара. Бию төркемнәре арасында Пластилин бию төркеме, Сәяхәт бию төркеме һәм халык исемен йөрткән Гретта бию төркемнәре. Wow.
Күзлері жеткен сойын қозылар юлы Соғыш тізмесінен eyленем Күзлерімде қозылар юлы олыша Ешлігіме кейді bilenem İyi kozlar sizin kavuşlardan Gügelime bigrek yaman su Yeşligime girip faydalanmadan Barıp kaldı İyi kozlar alıp koydu ışık Kanatlardan yeşlik yoluna Yeşligimini gelişir atsanız Eytir işim yolu bit sağına İyi kozlar sizin kavuşlardan Günelime bigrek yaman su Yeşligime girip faydalanmadan Barıp kaldı sağını Hayırlı kız işik. Yakşı zararlanmanımız yok kızı kız yıka. Hayırlı şef. Koyun adamlarını birelim. Ben? İşte oturasın. Ne oturabız? Olmaz oturabız. Oturmaz. Ha girer. Hani şırga girer. Şırlarga birge girer. Şırlarga. Kırdım alıma bakşasına. Alıma şirge koyulgan. Şırlamışa düze almaymış elin dostları şayılga. Şırlamışa düze almaymış elin dostları şayılga. Ey alma ağaçları, soyri sandık ağaçları. Soyri sağındıra başladı. Şırlı hele, olma aşık köyüne. Şulu köyge şırılağın şalta künellerime söyle. Şulu köyge şırılağın şalta künellerime söyle. Ey olma aşıları, soyri sandık aşıları. Soyri sağındıra başladı. Soyri
Дуслар, бүгінгі тапшыруны біз бит көп сонлы йылдызлар тудырып үстірген Кащакова ауылынан алып барабыз. Не үшін соң бізге сізнің білен Кащакова ауылында ижад етуші, шүғылләнуші Грета бию түркімі білен хаманың жетекшісі Людмила Васильевна Александрова білен якынырақ танышмасқа. Әйдәгіз әлі, шулай. Уйлап кына карагыз. Безгә 20 ел. 20 ел безгә 2020 елда булачак. Бию дөньясына без бик кичкенә тыйнак булып килдек. Мин 2000 елда башлап җибәрдем. Бу күңелле мәдәният йортына килдем, чөнки тумышым белән мин Кащаковадан. Монда бию белән шөгыльләндем. Искиткеч педагогта Светлана Владимировнада. Бираздан соң ул Санкт-Петербургка китте, ләкин үзеннән соң бик яхшы бию мирасын калдырды. Без үстек, мин монда директор булып килдем, ләкин башта мин үзем җыйган кичкенә генә бию төркеме җитәкчесе булдым. Барысы бергә без 20 кеше идек. 7 яшьтән алып 10 яшькә кадәр. Хәзердә исә без гномики биюен башкарган идек. Безгә ярып килгән халык төркеме исемен якладык. Һәм бүгенге көндә шул мактаулы исемне без горурлык белән Гретта халык бию төркеме исемен йөртәбез.
Итреште уздырыла торган район конкурсларына йөрдек. Һәм бер вакыт Созвездие йолдызлык фестиваль хәрәкәте турында ишеттек. Ул да әле беренче адымнарын гына ясый иде. Ул вакытта хезмәт иткән мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирина Николаевна Волкова безгә барасыгыз килмиме дигән тәкъдим белән чыкты. Бик куркыныч иде. Чөнки ул вакытта без районның зур сәяхәт исемле төркеме белән көч сынаштык. Һәм районның 2 төркеме дә конкурска юл тотты. Без зонал этапта җиңдек, Казанга үттек. Ул вакытта Ленин исемендәге мәдәният сараенда үткәрелә иде конкурс. Хәзерге Уникста һәм Пирамидада түгел. Һәм без финалга кадәр җиттек. Безнең өчен бу әйтеп бетергесез хисләр иде. Әлбәттә, бу бик нык этәргеч тә булды. Зур эшләр, иҗади үсеш, профессионализм өчен. Biz үз өстебездә эшлибез, үсәбез, төрле бию юнәлешләрен өйрәнәбез. Инде менә 3 ел дәвамында без заманча хореография белән дә шөгыльләнәбез. Балалар өчен бу зур үсеш. Әлбәттә, нәтиҗәләре дә бар. Без лауреатлар булдык. Созвездие йолдызлык гаиләсенә кердек. Безне чакыралар. Бу бик күңелле. Безне шәһәргә чыгыш ясарга да чакыралар. Төрле концертларга чакыралар. Biz профессиональ рәвештә үсәбез. Һәм моның дәвамы озын булачак. Чөнки безнең зур егетләр, кызлар янына кичкенәләре килә. Зурларга карап өйрәнәләр алар. Һәм мин моңа бик шатмын. Зурлары белән иңгә иң куешып баруыбызга, яшәүебезгә һәм үсүебезгә. Елда яңа номерларны кую алдыннан без биюләрнең эчтәлеге турында сөйләшәбез. Һәм сөйләшкән вакытта балалар белән үзебезгә шундый максат куйдык. Без яхшы нәтиҗәләр күрсәтәбез. Без биергә яратабыз. Бездә күрсәтерлек яклар шактый. Без булдырачакбыз. Һәм менә үзебезгә шундый бирем бирдек. Без бик яхшы биеп күрсәтергә тиеш. Без гала концертка үтәргә тиеш һәм без пирамидага эләктек. Бу безнең хыялыбыз. Без Кырымга бардык. Тагын бер хыялыбыз чынга ашты.
Созвездие йылдызлык хәрәкәтенә безнең теләкләр шундый. Чәчәк атсын, иҗади уңышлар, безнең географиябыз киңәйсен. Фестивальдә республикабыздан һәм тирә-юньдәге шәһәрләрдән катнашучылар гына булмасын. Фестиваль халыкара булсын. Һәм әлбәттә, яшьләребезгә, иҗади яшьләргә теләкләр шул. Бу эшне ташламагыз. Алга таба биегез. Иҗади рәвештә үсегез. Чөнки бию ул безнең тормыш. Сез миңа аны гел әйтеп бардыгыз. Биегез һәм бәхетле булыгыз. Питреш районы сәләтле балаларга, йылдызчыкларга чыннан да бай. Һәм шушы сәләтле балаларның тормышын тагын да яктырак итү өчен күп көч куючы җитәкчеләргә һәм район җитәкчелегенә без чиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Йылдызлык мизгелләре тапшыруы бүгенгә тамам. Ә мин сезнең рөхсәтегез белән шушы матурлык белән бераз тагын сокланып утырам.